أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Каникул көннәрендә оештырылган әхлак һәм сәламәтлек ялларын балалар көтеп ала. Әлеге чараның төп максаты үсеп килүче яшьләрнең әхлагын үстерү, ислам дине турындагы белемнәрен киңәйтү. Бу эшкә республикабыз мәдрәсәләрендә белем алган яшь хәзрәтләр бик теләп алынды. Күбрәк намаз укырга өйрәнәләр, төрле дугалар өйрәнәләр. Шул дуганы өйрәнеп, шул biz балаларга әти-әни турында сөйләбез аларга, үз-үзен ничек тотарга өйрәтәбез. Шулай алар шуны үзләренә алып, өйләренә кайтып, әти-әниләренә сөйләргә тырышалар инде. Әхлак, ислам нигезләре һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлына багышланган дәресләр, төрле уеннар, викториналар белән аралашып барды. Балаларга ялларын файдалы һәм кызыклы итеп уздырырга барлык мөмкинлекләр тудырылган. Здесь очень хорошо, хорошие друзья, хороший учитель. Тут все хорошо, игры сначала. Мен бу лагерьда беренче тапкыр түгел, 3-4 тапкыр. Без монда киләбез сагат 9-да. Дәресләр үткәрәбез, анда уйныйбыз, анда ашыйбыз. Телевизорда, экранда тоже карыйбыз инде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: балаларыгызга һәм йорт әһелләрегезгә изгелек өйрәтегез һәм аларда әдәплелек тәрбияләгез дигән. Мондый чараларда бала ислам дөньясында яши, үзе кебек үк яшьтәшләре белән таныша, төрле лекциялар һәм дәресләр аша ислам дине турындагы белемнәрен тагын да камилләштерә ала. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.